Авыл җирлеге башлыгы Хасибулла Хамидуллин үзе дә эш киеменнән, үзләренең төзелеш бригадасы белән бергәләп зират эшендә кичкене өйчек төзү эшләрен башлаганнар, үзара салым акчасы хисабына. Bu yıl biz 7 fevralda referandum ütkärip üzara salım жыйуу турында кабыл эткенек карар. Эми мына биздин жылда 98.250 сум акча халыктан. Шуларга инде республика бере алат элесе 793 миң. Шуларны биз теректендирүү анары пирслар ясамакчы эки. Пирс. Бу инде су бошкалар ясап, су аларга орундар ясап коебуз инде. Для забора воды дейбиз. И мына зәретләрнең һәрберсенә йортлар салып куймакчы булабыз. Хозяйственный постройки дип. Якушкино авыл җирлеге районда беренчеләрдән булып үзара салым акчасы җыюга керешкән иде. Ул чагында халыкның фикере төрлечә булган. Хәзер исә нәтиҗәне күреп җирлектә яшәүчеләрнең карашлары үзгәргән. Самообложение, вот эта политика нормальная, деньги есть. Үзара салым җыю сәясәте бик әйбәт, акча булачак. Менә 5 зиратның коймаларын тоттык. Быел тәмамлыйбыз. Башта шикләнеп карадык моңа. Хәзер нәтиҗәне күреп аңладык акчаның кая киткәнен. Шуңа да үзара салым җыюга уңай карыйбыз. Быел беренче тапкыр Татарстанда бердәм референдум көне кертеләчәк. Моңа кадәр авыл җирлекләре үзләренә кайсы вакытта уңай, шул чагында аны үткәреп килде. Район безгә булышыр дип уйлыйм. Икенче яктан акча үз вакытында керер дип уйлыйм. Менә акча июньдә кайтса, безнең күпме файдалырак тотар ик. Бит инде ноябрьдә эшләгән, майда эшләгән аермасы бик күп. Якушкин авыл җирлегендә моңа кадәр үзара салым акчасына 5 зиратның коймалары яңартылган. Авыл җирлеге башлыгының нияте киләсе елда җыелган үзара салым акчасына авыллар ичендәге юлларны төзекләндерү һәм урам яктырткычларын алмаштыру.